Біз Русфонд Хайрия жәмғияты білән ауыру балаларға бұлышу акциясын дәвам итәбіз. Әлмәттен 3 яшьлек асыл қотлаулы операциялар кешірген. Қызның тәнінде зор миң, аның яман шиш білән ауыру қорқынышы бар. Израиль табиблары қызның дәвалауны дәвам итә. Тик операция бик қиммәт тора. Когда малышку перенесли уже в палату ко мне, когда я ее распеленала, я вот увидела большое темное, достаточно, почти черное пятно, которое полностью закрывало спинку. Кызның аркасында зур шеш барлыкка килгән. Аның яман шешкә әверелү куркынычы зур ди табиблар. Сама не знала, что делать. Башта үзем дә куркып калдым. Аны тиргәндә авыртмый микән дип шикләндем. Шулай узар дип өметләндем. Хәзер менә аның гомерен саклап калу өчен катлаулы дәвалау курсын узу кирәк. Асылга яшь ярым чагында аны Израиль табибларына күрсәтү мөмкинлеге барлыкка килә. Кредитка акча алып, Израильгә барганнар. Беренче этапта миң шешенең 40% алганнар. На консультации изначально профессор нам сказал. Консультациядә табиб миңне бетерү өчен 3-4 этап кирәк булачагын әйтте. Соңгы этап калып бара. Вакытында операция ясатмасак, миңнең яман шешкә әйләнүе ихтимал. В июле этого года клиника Хадас. Июль айында Израиль клиникасында чираттагы хирургик операция ясарга тиешләр. Миң шешен тулысынча алып бетерергә ниятлиләр. Кызны шеш әлегә борчымый, ул рәхәтләнеп уйный, рәсем ясый, курчаклар урынына машиналар белән уйнарга ярата. Кече автопаркында янгын сөндерү, полиция, ашыгыч ярдәм күрсәтү машиналарына кадәр бар. Операция 3 миллион сумнан артык тора. Аның зур өлешен иганәчеләр биргән инде. Тагын 338 мең сумга якын акча кирәк. Гаиләдә әтиләре генә эшли, акча җыю мөмкинлеге юк. Кызга булышу өчен 5542 номерына дети сүзе белән СМС хәбәр җибәрергә мөмкин. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Алия Галиуллина, Катерина Машинцева, Илнур Залятов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт.